Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле делегаттар, кадерле кунактар, барыгызны ла әссәламу галейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху сүзләре менән сәламләйм. Бүген без башкорт халкы һәм Башкортстан алдында торган мөһим мәсьәләләр турында кәңәшләшү, фикер алышу, дөем карарларга килү максатында башкорт оешмаһы тарафынан оештырылган 3нче башкорт халкы йыенына йыелдык. Һуңгы елларда халкыбыз алдында оның булмышына, киләсәгенә хәвеф янаган үтә катмарлы икътисади, сәяси һәм рухи проблемалар барлыкка килде. Шуларны хәл итү юлларын барлау, кисекмәстән үтәлергә тиешле саралар билдәләү, халкыбызны берләштерү, шул максатта халкыбызның үзаңын икътисади һәм сәяси әүземлеген үстерү безнең алда торган көнүзәк бурыч. Әлбиттә, халкыбызның берләшүе, үз идаралык оешмалары булдыруы, кайһы бер коррупцион, бюрократик система хөкем һөргән кала һәм районнарның җитәкчеләренә охшамай. Улар һәм уларның көч структураларында эшләгән куштандары башкорт активистлары өстенә төрлесе басым яһай, репрессия алымнары куллана. Шул ук вакытта башкорт хәрәкәтенә, активистларына һулдан да, уңдан да һөҗүм баруын хызык өстенә алып үтер кирәк. Әгәр дә һул яктан һезнең хәрәкәттән ни фәтва, барһыла өстә хәл ителә дигән фаразлар яңраһа, уң яктан һезнең хәрәкәт баласага уены, һез җитәкчелек һәм көч структуралары кушуы буенча эшләйсез дигән уйдырмалар, ялган хәбәрләр таратыла. Безнең хәрәкәткә һулга ла, уңга ла артык игътибар итмәй, ундайлар белән көрәшеп, көчте юкка сарыф итмәй, барган урталык юлыннан юлыбызды дәвам итү фарыздыр. Бердәм кәңәшле ил таркалмас дигән безнең ата-бабаларыбыз. Шуңа ла бүгенге йыеныбыз халкыбызның мәнфәгатьләрен сагылдырган төпле карарлар кабул итер, алдагы юлларны күрсәтер һәм халкыбызның берләшүенә зур дәлил булып торыр дигән фикердәмен. Иншаллах, йыен һөҗүмтәле уңышлы үтсен. 3нче башкорт йыены үткәрүгә фативамды бирәм. Барыгызга ла иман ныклыгы, һаулык, именлек насыйп итсен Раббыбыз. Был сыгышыма өстәп, Куштау турасында төрле сәяси агымдар үз файдаһына актарып, башты ташман ватырга тәкъдим иткәннәренә карата фикеремде әйтеп китәм. Яңарак башкорт оешмаһының инициативаһы менән Прауфу мәйданында күренекле галимдар, химиктар, геологтар, табигать саклаучылар һәм экологтар, җәмәгать эшмәкәрләре түңәрәк өстәл үткәрде. Түңәрәк өстәлдә күренекле геологларның сыгышы буенча Куштау катлама сифатындагы тау. Анда сеймал тигез генә ятмай, Торатаудагы, Шахтаудагы, Йөрәктәүдәге һәмак бер катлам ята сеймал, шуннан һуң балсык, шуннан һуң песок һәм барлыгы Куштау тауында геологик разведка үткәргәндән һуң 5 миллион 100 мең тонна сеймал барлыгы асыкланылган. Сода берекмәһе эшләһен өчен елына 4 миллион тирәһе сеймал кирәк. Шулай булгас, Куштауды эшкәртүдән сода берекмәһенә икътисади яктан берни дә файдаһыз дигән фикергә киленгән. Сынап та 2006-2007 елда үткәрелгән разведкаларда ул вакыттагы Башнедра идаралыгының җитәкчесе, федерал идаралыкның җитәкчесе әйтеп үтте. Аның сүзләрен башка геологлар да куәтләне һәм химик Сафаров Куштау турасында бик матур сыгыш яһаны. Шул геологларның, галимдәрнең фикеренә искә алһак, Куштау өчен көрәшүнең мәгънәһе лә юк һәмак. Чөнки сода берекмәһе Куштауга игътибар итмәячәк, бер ел өчен генә анда инфраструктура һузып, акча һалу һәм азак рекультивацияга бик зур сыгымдар сыгаруга алар бармаячактар. Безнең хәрәкәт ошо шихандарды хаклау хәрәкәтенә кушылып, геопарк тәкъдим иткән вакытлыса башлыктың фикеренә кушылып, Торатау һәм Йөрәктәү һәм шуңа ала Куштауды кушып, зур геопарк эшләү яклы. Шуңа был теманы башка күтәрү кирәкмәй, Хабировка сынапта геопарк оештыру буенча
эшләренә ярдәм итер кирәк. Тик бер генә өстәү менән. Куштау сыймалдары сода берекмәһенә кирәкле булмагас, Куштау тавында ошо геопаркка кушып, өс шихандан дөйем бер геопарк эшләү кирәктер дигән фикердәбез. Башкорт оешмаһы, мин уйлыйм, ошо шихандарны һаклау оешмаһына кушылыр һәм айык акыл менән сәяси тәгълиматларга кушылмай, ниндәйдер дивидендлар алырга тырышкан сәяси көстәрнең алдашуына бирелмәй, үз юлы менән урталыкты һанап бар дигән фикердәмен. Рәхмәт. Хәзер һүзне Башкорт оешмаһының рәисе Фаил Алсыновка бирәбез. Башлап бирергә. Рәхмәт, Сәгыйт агай. Хәерле көн, хөрмәтле тугандар, милләттәшләр, барыгызны ла бүгенге съездда күрүебезгә шатбыз. Ысынлап та был 3нче съезд, елдан-ел халык күбрәк килә, яңа кимәлдә үткәрергә тырышабыз. Был съездда 16 декабрь үткәрергә тиеш идек, Конгресс холлда, әмма ләкин ниңәләр каршы сыктылар. Конгресс холлда да килеп сыкмагас, без 23-нә күсердек. Мына 20 кис кенә безгә әйттеләр инде. Был отель Азимутта үткәрергә тиеш идек. Тик ниндәйдер көстәр безгә каршы сыкты. Шуңа карамастан бер яһәт кенә уйлап, мына бүгенге көндә Аллага шөкер яңа форматта бүген съездда үткәрәбез инде. Шундай каршы сыгыусыларга әйтәбез инде. Теге уйлап караһаң, башкорт халкының проблемалары күп һәм Башкортстан Республикасында яшәп тә ошо проблемаларны күтәреп, хәл итү юлларын эзләп йыелырга каршы сыгыусыларга аңламайбыз. Һеҙҙең шул каршы сыгыуығыҙ безде тагын да сәмләндерә һәм Аллага шөкер, ошондай без барыбер куйган максаттарыбызга Алла бирһә ирешәсәкбез. Шулай итеп, съездды башлап, үзебезнең оешманың докладын һөйләп үтергә рөхсәт итегез. Халкыбыздың көсөргәнешле киткен вакыттарда йыйындар оештыра торган йолаһы бар. Был йыйындарда солух һәм һугыш мәсьәләләре, милләтебезнең яшәеше, киләсәккә максаттары билдәләнгән. Башкорт халкының айныслы ла, хәүфле ла, фаҗигале ла, данлы ла, шанлы ла, горурланырлык та үткәнен тыныс кына искә алып булмай. Хозур йөребезгә, байлыктарыбызга ымһыныусылар элек-электән булган һәм әле лә бар. Уларга каршы күтәрелгән ирек һөйүчле, азатлы рухлы башкорт халкына һәр вакыт басым булган. Үз аллылык өчен күтәрелгән батырдарыбыз язалагандар, үлтергәндәр, хөргөнгә ебәргәндәр. Халкыбызның асыл улдары Алдар Батыр, Карахакал Салават Юлаев, Киния Арсланов, Әхмәт Зәки Вәлиди, Шәйхзада Бабиш һәм башка батырдарыбыз каны менән хугарылган еребез безнең тагыла хафага һала. Быелгы ел безнең халкыбыз өчен үзгәрешләр, һынаудар осыры булды. Республика җитәкчелегенең үзгәрүе тормышка, көн агышына үзгәрешләр индерде. Күптәребез Башкортстан Республикаһын, башкорт милләтле, башкорт телен яхшы белгән, Башкортстанда туып үткән башлык җитәкләү хакында хыялланды. Бик күптәр был хәлде зур куаныч менән каршы алды. Башкортларым күңелендә титтә елдар буена йыелып килгән акзардарды аңгай хәл ителер дигән өмет уянды. Авыл проблемалар һанап беткеһез. Ысынлап та проблемалар күп. 90-нчы елдарда ла ошо безнең башкорт халкының суверенитет өчен күтәрелеп сыккан агайдарыбыз бит инде яклап үз аллылык өчен 20 ел эчендә безнең халкыбыз каты йокыга китте. Без зәңгәр экрандар аша халкыбызның йырын, бейеүен тыңлап үттек. Һәр вакыт халкыбызның хәлен яхшы алда гөл дип белдек, каты йокыга киттек. Шул вакытта мына бүген нимәгә килеп еттек тәгәрәнек, безнең 90-нчы елда милли үзаллылык өчен көрәшеп алынган президент атамы югалды. Башкорт телен алып ташланылар. Конституцияга теләгән хәтлем үзгәрешләр индерде. Ер урмандарды югалтып беттек. Суверенитет худы юк. Мына бүгенге көндә без ниндәй хәлгә калдык. Һуңгы елдарда бөтә республиканы шаулаткан темәс вакыйгаһын төземлектің сигенә сыккан халык өчен һуңгы тамсы булды. Халкыбыз уянды, яу килгәндәгесә бер төптән берләште. Башкорт ир-егетләренең йыйыны оештырылды. Һәм бөтә районнарда ла ошондай йыйындар узгарып, халык вәкилләрен тыңлап, килеп туган мәсьәләләрне хәл итү юлдарын эзләп табырга карар итилде. Бүгенге көндә 20-гә якын районда ошондай саралар оештырылып, урындарда идаралар, структуралар булдырылды. Әлеге
әле лә бұл эштәр дәвам итә. Район активы һәр авыл биләмәһендә йыйындар узгара. Без дә һәр авылдың тавышын ишетергә тырышабыз. Халкыбызның айныслы хәле бүген тагы киткенләште. Бөтә Башкортстан халкы өчен уртак ниндәй мәсьәләләр борсый һуң? Кайда карама авылдарда рухи түбәнлек күренә. Башкортлар искелеккә көн һайын тиерлек кырыла. Артабанда шулай дәвам итә, халыкты кыру өчен һугыш та кирәкмәй. Авыл зыяраттары исеп үлгән милләттәшләребез белән тулган. Күп гаиләләр таркала, балалар етем кала, карттар караһүз, яңгыз кала. Ысынлап та өй һайын әйтергә була, моны авылга шылтыратып, хәл беләм дип шылтыратһаң, әйтәләр инде яңалыктарда атайсыдан яңалыктар караһаң, моны шул агайың, шул күрше үлеп калды, нисек үлеп калды дисәң, исеп үлеп калды. Авылдарда бұл хәл бик аяныс. Төп сәбәпләрнең бере авылдарда эш урыннары булмауда. Мәктәптәр фаптар ябылу һуңгы эш урыннарын бетерүгә килтерде һәм мәсьәләне тагын киткенләштерде. Эшләргә тырышкан ирләр генә түгел, хатта хатын-кызлар да Татарстан, Сибир һәм сит илләр буйлап тарала. Ошо аркала былай да кәмеп барган авылдар тагыла бушай. Хөкүмәт үткәргән мәгарифтагы оптимизациялар ни өчендер күп осракта башкорт авылдарына кагыла. Бихисап авылдарда 20-35 яшьле гаиләләрдә бармак менән генә ханарлык. Рәсәйдә 2000 еллардан башлап 30 меңдән ашу авыл юкка сыккан. Әгәр дә эш урыннары юк, искелек хөкем хүрә икән, яшь гаиләләр юк икән, ул авылларның нинди киләсәге булһын? Ошо хәлләрне күрә белә торып, ситтән генә карап, күзәтеп торһак, битараф булһак, нигезебезне, авылдарыбызны югалтуыбыз көн кебек асык. Ә безнең телебез авылдарда күбрәк хаклана. Кызганычка каршы, ысын кала башкорты әлегә тик хыял гына. Өфө калаһында булган башкорт мәктәпләре һәм унда укыган балалар ханы бүгенге хәлдә үзгәртмәй. Ул тик тамсы гына. Уларда ла башкорт телен яхшы белә дип әйтә алмайым. Бәлки залда ултыручылар кайһы бирләре файл буяударды куерта дип уйлайдыр. Кызганычка каршы, мин киресенчә шул мөештәрдә урап үтәргә тырышам. Хәлебез ысынлап та аяныслы. Кызганычка каршы, күп осракта диагноз куя белмәгән табиб кебек кешеләрнең күз буяулары хәлде тагыла катмарландыра. Бүген итәкчеләрде, депутаттарды, БСТ һәм үҙәк каналларда тыңлаһаң, батшалыкта алда гөл. Тик уларның хәбәрҙәрен ышаныр өсөн халык һаман да йоҡларға тейеш. Ләкин төшөнкөлөккә бирелгән милләттәштәребеҙ, Аллаға шөкөр, уяна башланы. Мин дә ошо трибунала тороп, һеҙҙең күҙегеҙгә ҡарап, ауырыуҙы даулауҙың берҙән-бер ысулы тәрән йоҡо тип әйтә алмайым. Әгәр проблемаларҙы һанап ҡына сыҡһам, мин һай фекерле етәксе булыр инем. Безнең республикабыҙға нигеҙ һалыусы Әхмәт Зәки Вәлиди төшөнкөлөккә бирелмәгеҙ тигән васыят ҡалдырған. Без бөгөнгө йыйында халҡыбыҙҙың ошо көрсөктән сығыу юлдарын бергәләп табырға тейешбеҙ. Юлға сығыр алдынан иң тәүҙә йүнәлеште билдәләү мөһим. Барыр юлдың оҙонлоғон иҫәпкә алып, алда әҙерләнгән ҡаршылыҡтарҙың, дошмандарҙың көсөн билдәләргә кәрәк. Конституцияла властың төп сығанағы халыҡ тейелгән. Ә тормошта ҡыҙғанысҡа ҡаршы етәксе власть һәм халыҡ икеһе ике ярҙа. Республиканың киләсәге, милләте өсөн көрәшеп, ысын проблемаларҙы күтәреп сыҡҡан әүҙем халыҡ вәкилдәренә икенсе яҡтан көслө баҫым яһала. Үкенескә күрә артабанда шулай буласаҡ. Әммә быны ҡурҡып ятһаҡ, йәшәүебеҙҙә ни мәғәнә? Проблемалар ысынлап та күп. Улар йәшәйешебеҙҙең төрлө өлкәләрендә ҡағыла. Төрлө өлкәләрендә ҡағыла. Мәҫәлән, Белорет, Бөрйән райондарының урман мәсьәләһе киҫкен тора. Күп ауылдарҙа йорт һалып сығыр өсөн ағас та ала алмайҙар. Шул уҡ ваҡытта Селена һәм Башлиспром компанияһына 49 йылға ҡуртымға бирелгән урмандар аяуһыҙ ҡырыла һәм сит яҡтарға олоҡторола. Ә үҙебеҙ Пермь, Свердлов, Киров өлкәләренән килтерелгән таҡта, брус материалдары һатып алабыҙ. Был урмандар буйынса беҙҙең үҙенең сығышында Бөрйән егете ошо өлкәлә эшҡыуарлыҡ алып барған Данил Ҡарағолов һөйләп үтер. Шулай уҡ киҫкен мәсьәләләрҙең бөгөнгө көндә халыҡтың төп байлығы булған еребеҙҙе юғалтып,
бүтүп барабыз. Мәселен, Иенсура районы Идеш ауылы, Идеш Әбүлейс ауылдарындағы пай ерлері Ырымбур фермерларына куртымга берилген. Урындағы халық бұл туралы әйтіп тұруды да керек деп санамагандар. Мындай осурактар бик көп әйтеп өтер керек. Шулай bir rayonda unutkанмындыр, belki мында ултыралардыр, ул районда хүйләп үткәннәр. Ниндәйдер фермер тоже ошо пай ердәрен халыктан алганда, хәзер халык үзенә бесән сабып алыр өчен шул фермерга апарып гектарына 2000 сум акча түләй. Шулай ук халык авыл көтүен бұл фермердің ердәрендә йөрүтмәс өчен 5 сакырым ергә хайырдарын сыгарып көтүп, кире апкайтырга мәҗбүр. Шунан мал кайдан химирһендә ниндәй халык килем алһын банан. Мындай проблема ул бер районда гына түгел, башка райондарда да ер мәсьәлә бик киткен тора. Безнең шулай ук максатыбыз бай башкортлар үстерү. Касандыр безнең ата-бабаларыбыз бик бай һәм мул тормыш көткән. Йылкыларын өйрәләре менән ханаган, хайыр һәм харыктарын, харык малларының исәбе булмаган. Бүген аттарыбызды гына түгел, харыктарыбызды, хатта кошкортларыбызды бөртүкләп ханайбыз. Күптәребез ниме ашаганын, ниме кигәнен һәм кайдан хатып алганын турасында уйланмай. Безнең өстәлләребездә Кытайдан килгән харымхак хуган, Төркиянән килгән кыяр, помидор, Мısır бәрәңгеһе, Израиль редискаһы урын алган. Гадәттә улар түбән сифатлы кайһы осракта зыянлы була. Озак хакланусы азык-түлектең дә зыянлы икәнен яхшы беләбез. Әмма шуның менән канәгать булып яшәйбез. Шулай ук Кытай порошогынан һәм пальма майынан yetiştirilгән һөт азыктары Бразилия, буйволы, Австралия кенгурухы иттәреннән эшләнгән колбаса менән тукланабыз. Хатта башкорт кымыдын әрмен кафеынан хатып алабыз. Айран, катык һәм башка һөт азыктарын безгә Мәскәү өлкәһеннән килтереп хаталар. Бұл азык-түлектең барыһын да үзебездә yetiştirеп була. Буның сәбәбе нимәлә? Еребез буш ята эшкәртелмәй, ә безнең егетләребез ашыкмай, чөнки бұл эш менән шөгыльләнүдең табышын күрмәй. Башка кешегә ялланып, ситкә китеп эшләүде хуп күрә. Үз эшен асырга ашыкмай, ә бындай товарларды yetiştirүчеләрне хатып алучыларга таба алмай. Чөнки уларның товарлары Өфөгә һәм башка калаларга килеп йетмәй. Бүгенге көндә башкорт эшкуарларының берләштерү бара. Бай башкорт сиктерендә эшкуарлыкты үстерү буенча Башкортстан Гөлбостан дип аталган 2 проект өстендә эш алып барыла. Бұл проекттар буенча турырак мәгълүмат менән эшкуарлар секциясында танышып үтерһегез. Шулай ук безнең хыялыбыз көчле башкортлар тәрбияләргә. Тарихка әйләнеп карасак, безнең халкыбыз физик яктан бик көчле, шул ук вакытта бик соста булган. Көрәшчеләрнең данлы еңүләре, уксыларның мәргәнлеге, батырларның каһарманлыктары легендаларга, эпостарга, әкиятләргә әйләнеп, буындан буынга һөйләнеп килгән. Шәҗәрәләрдә карасак, һәр бер ырудың үз батыры булган. Үсеп килгән буын ошо батырлардан батырлар үлгүһендә тәрбияләнгән, уларга охшарга тырышып, хыялланып үскән. Көчле батырлар, көчле буынды мәргән уксылар мәргәннәрдә тәрбияләгән. Әллә унда егетләребез юк түгел. Яңырак безнең көрәшче егетләребез Россия чемпионы булып кайтты. Һез бұл туралы беләһегезме? Кемдер улар? Кызганыска каршы уларның исемләре бик кирәктәр генә белә. Ни өчен? Чөнки безнең спортка юнәтелгән бюджет хоккей һәм футболга китә. Ситтән килгән безнең хоккей уенчылары, сит илдәрдән килгән футбол уенчылары республикабызның иң кадерле спортчылары. Улар матбугат сараларының иң түрендә эш хактары тиһтәләрсә миллионнар менән исәпләнә. Халыктарын ныгытуда ашау-яшәү шартларын махсус хезмәткәрләр тәэмин итә. Шул ук вакытта безнең егетләребез үз аксаһына ярыштарга йөрергә тырыша, әзерләнә. Көрәшчеләребезнең өйләренә барһаң, бер косак медаль, грамота, бүләккә электросәйнүк, микротулкын, мейес һәм әлбиттә төп бүләк тәкә. Кавказ республикалары, Чечня, Ингушетия, Дагестан һәм башка үз көчләре менән һәм игътибарын
үз күстерин һәм игътибарын айрым һугыш төрдәренә юнәлтте. Һөҗүмдә меңәр спортчы үсеп чыкты. Бокс, М1, дзюдо, ирекле көрәш һәм башка көч һәм тасыллык талап иткән спорт төрдәрендә бик күп призлы урындар ошо республика вәкилләре яулай. Хатта безнең республикабызның 20 командаһында ла шул ук милләт вәкилләрен күпселеге тәшкил итеп тора. Хабиб Нурмагомедов, Забит Магомед Шарипов турасында бер яхшы хәбәр беләбез. Республика итәкчеләре уларның һәрбер һугышына йөрөй, уларны ихтирам итә, ярдәм итә. Ә безнең чемпиондарыбыз кайда? Улар да юк түгел, бар. Көрәш, кул һугышы, бокс безнең республикала икенче планга күсте. Шуның өчен дә Венер Галиев, Руслан Яманбаев, Илфат Амиров, Хабир һәм Сабир Сулеймановтар ситтә йөрөй. Ни өчен дигәндә, егетләр ошо юнәлештә спорт төрен үстерү өчен ярдәм кулы һузманы. Республика исемен, башкорт халкын дөнья кимәлендә данлап йөрүчеләргә шарттар булдырылманы. Шул ук вакытта бер генә бөртек башкортта булмаган хоккей һәм футбол өчен бар шарттар булдырылган һәм барлык аксалар әле лә шунда китә. Әгәр дә без балаларны спортка алыктыруды максат итеп куйсак, бу хәлне тиз арала үзгәртергә кирәк. Без башкорт оешмаһы ошо юнәлештәр буенча эш башланык. Райондарда гына түгел, Өфө калаһында ла үзебездән эшләр башланык. Бүгенге көндә бәләкәй булһа спортзал астык. Шулай ук райондарда, авылдарда ла бу эшләр дәвам ителә. Вакытында Айык авыл конкурсы программа сектәрендә республикабызның 200 авылдарына көрәш керәмдәре бүләк иткәйнек. Бүләкте куанып кабул иттеләр. Артабанда балаларга күнекмәләр өчен шарттар булдырырга кирәк. Ошо нияттән сыгып, һәр зур башкорт авылында секциялар булдыруды максат итеп куйдык. Колыбыздан килгәнчә бу эште алып барасакбыз. Урындагы власть органнары ла буны аңлап бердәм эшләһәк, тиз арала һөҗүмтәлә күрербез. Табигый яктан сабыр, сос, көчле башкортларның төрле майданда еңү яулап, пьедесталларда үз урындарын алырына минең шигем юк. Аллах насип итә, хаялыбыз тормышка ашыр, Алла бирһә. Шулай ук безнең хаялыбыз рухлы, киләсәктә рухлы башкорттар тәрбияләү. Ожмакта еребезде, динебезде хаклар яклар өчен батырдарыбыз үзләрен аямаган. Ит киткес көчле басымдар да уларны рухын хындыра алмаган. Егетләребез физик яктан нисек кенә көчле булмаган. Әгәр дә рухи көч юк икән, авырлыктар алдында тиз бөгелеп төшәргә мөмкин. Ниндәй генә бай, акыллы һәм көчле булып та рухсыз башкортлар халкыбызга артык файда килтермәячәк. Халкының бүгенге һәм киләсәген кайгыртып яшәүче рухлы башкортлар тәрбияләү безнең төп максатыбыз. Рухи тәрбия гаиләдән башлана. Бала таугаста сәнгеллектә ниндәй йырдар ишетә, әсәһе уга ниндәй сүзләр менән өндәшә, был да мөһим. Батырдарыбыз турасында әкияттәр тыңлап, халкыбызның язмышы турасында ишетеп, мәктәп елларында Әхмәт Зәки Вәлидинең хатирәләрен, Әкрәм Бейештең башкорт халкының азатлык өчен көрәше китабын һәм башка тарихчыларыбызның хезмәтләрен өйрәнеп һеңдереп үсәләр. Шәйхзада Бабиш, Рәис Түләк, Рәми Гарипов шигырьләрен укып, яттан белеп үскән башкорт балаһы рухлы буласак. Мәдәни сәясәт ул корал. Коммунистлар партиясы үз вакытында моны яхшы аңлай. Улар мәктәп программаһына мәдәни сараларны идеологик күзлектән тикшермәенчә халыкка сыгармаган. Бездә иһә бәйһезлек. Кем ни теләй шуны эшләй. Бүгенге башкорт эстрадасын гына алайык, ит китерлек. Яшьләребез бөтенләй дөрес тәрбия бирелмәй. Сит ил эстрадасыннан ияреп, ярым шәрик киенеп, мәгънәһез йырдар йырлап, башкорт мәдәниятен түбән кимәлгә төште. Шуларның йырдарын тыңлап, уларга охшарга тырышкан 14-16 яшьлек кызлар һәм егетләр төндәрен клубларга сыгып, насар гадәттәр ала, эсеп, зина кылып, насар юлларга тайпыла. Кызганыска каршы без буны ла әйтергә мәҗбүрбез. Дөрес булмаган тәрбия аркасында меңәрләгән яшьләребезнең язмышлары кыела. Гаиләләр корып, балалар тәрбияләп, дөнья көтер урынга күбе искелеккә бирелә, үзләренә кул һала. Кайһы авыл зыяратына инһәң дә һәйкәлләрдән яшь кенә кызлар һәм егетләр карап тора.
Рухи үсеш кимәлен иң яхшы дәлиле булып, рухи үсеш кимәленең иң яхшы дәлиле булып, суицид буенча статистика тора. Рәсәйдә безнең Башкортстан республикаһы был суицид буенча беренче урында тора. Ошо безнең халкыбызның ниндәй күрсүктә барып терәлүен күрһәтә. Күренеш ысынлап та куркыныч. Шуга күрә безнең халкыбыз тергеҙеү буенча программа кабул итергә кәрәк. Бер төркем галимдарыбыз, җәмәгатьчеләр менән берлектә башкорт халкының 2018-2040 елларга үсеш стратегия өстендә эш башланы. Яшәешебезнең төрле ягына эсенә алган был концепция халкыбызның артабанғы үсешенә маяк булып торырга тиеш турыр дип ышанабыз. Бик күптәр бездән оешмагызның стратегик һәм тактик пландары бармы? Артабанғы максатыгыз ниндәй дип сорайдар. Бүгенге секция эшләрендә һез бөтәгез дә ошо концепцияның айрым өлешләрен язып өстендә эшләячәксез. Тулы концепция Алла бирһә безнең игелеккә әзер булыр. Бұл концепцияла башкортларның иң изге хыялдарын тормышка ашырудың эзмә-эзлекле программаһы каралган. Көсле, бай, рухлы башкорт минең хыялым. Бергә булһак, бердәм булһак, һәр беребез үз гаиләһендә, үз урамында, үз авылында, үз районында, республикабызда бәләкәй һәм зур эшләр эшләһәк, хыялыбызга якынаясакбыз һәм тормышка асырасакбыз. Элек-электән безнең халкыбыз, безнең ата-бабаларыбыз ошо киләсәк өчен аямайса йәннәрен биреп көрәшкәндәр. Батша осорунан күпме йердәребез, безнең әле калган йеребез ул бәләкәй генә Башкортстан. Күпме йердәребез таланган, күпме батырдарыбыз кырылган. Кем милләте өчен, кем халкы өчен күтәрелгән, әйтеп үттем бит инде, һәр берен язалагандар. Һәр вакыт милләте, республика теле, йере өчен көрәшкәндәргә басым барган. Бүгенге көндә лә шулай хәл. Кызганыска каршы без бик күп югалттык. Йердәребезне, телебезне лә, динебезне лә югалтып барабыз. Шуга милләттәшләр уянырга вакыт, уйланырга вакыт. Чөнки һәр вакыт әйтеп киләм бит инде, безнең халкыбызның киләсәген берәү дә кайгыртмаясак. Ниндәй генә етәкче киһәләр, ниндәй генә етәкчеләр, ниндәй генә безнең депутаттарыбыз булһа, күрүгезсә безнең язмышыбыз борчылмай. Безнең милләтебез өчен башка милләт вәкилләре лә көрәшмәйсәк, шуга милләттәшләр уянайык, битараф булмайык, берләшәйек. Ошо куелган максаттарга бергәләшеп, бердәм эш башлайык. Ошонда йыелган актив егетләр сыгыш яһап, сыгыштарын тыңлап, бұл егетләр эшләйтеп кенә таралышмайык, бергә эшләйек, бергә эшләһәк, бердәм булһак, Алла бирһә, киләсәктә ошо куйган хыялыбыз тормышка асыр. Без дә теләйбез, Чечен Республикаһы һәм безнең халкыбызда, Башкортстан Республикаһында 28% түгел, 70-90% булуын. Халкыбызның ханы кәмеүен түгел, киресенчә артуын, яшьләребезнең исеп үлүен түгел, үзләренә кул халуын түгел, балаларны тәрбияләп, үлгү булып үсүен теләйбез. Бұл безнең хыялыбыз, ошо хыялдарыбыз без тормышка ашыра аласакбыз, Алла бирһә. Бердәм булайык, бергә булайык. Зур рәхмәт. Хәзер һүзне безнең хөрмәтле агайыбыз, бөтә 3 съездда катнашып килгән Гарифулла Хабибулла улы Япаровка бирәбез. Рәхмәт, Гарифулла. Рәхмәт. Һаумыгыз тугандар, кунаклар. Мин үземнең сыгышты таныш сүзләр белән башлар идем. Бөтәбез дә беләбез һәм гел ишетә киләбез. Олылардан ошондай киң таралган һәм бик тәрән йөкмәткеле мәкалде. Ере юктың иле юк, иле юктың теле юк. Бүген башкорт халкының хәленә был мәкаль туранан-турга кагыла һәм тап килә. Безгә шулай ук шәхсән минең үземә әйтәләр, нишләп башкорттың ере булмаһын? Ана бөтә республика ере унык дип. Нишләп уның иле булмаһын? Уның бит Башкортстан дигән иле бар, республикаһы бар. Төптән караһаң, формаль рәвештә иле лә бар кебек, ере лә бар кебек. Ныклап сәяси һәм юриди яктан ныклап караһаң инде, безнең ил дә юк, шулай ук ер дә юк.
Безнең Башкортостандың Рәсәйнең иң зур һәм көчле төбәкләренең берсенең җир фонды 14 миллион 294 мең 700 гектар. Шуларның 6 миллион 36 мең 500 гектары, ягъни 50,5% юридик яктан Рәсәй Федерациясының милкенә беркетелгән. Ошо 14 миллион 294 мең 700 гектар Башкортстан җир фондының тик 89 мең гектары гына, ягъни 0,7% гына Башкортстан милкенә юридик яктан беркетелгән. Һезнең игътибарыгызны ялеп иткем килә. 0,7% гына. Тагыла 174 мең 900 гектар yer муниципаль райондар милкенә теркелгән. Был бөтәһе 1,5% тәшкил итә. Шулай итеп, Башкортстандың тагыла бер мәтәгә кабатлап әйтәм, 14 миллион 294 мең 700 гектар yerенең үзенә тик 89 мең генә гектар yeре, муниципаль берәмлектәргә 174 мең 900 гектар, дөйем алганда безнең республикага тик 263 мең 900 гектар yer генә юридик яктан беркетелгән. Бұл бөтә булган yer фондының тик 2,2% гына. Тагыла 5 миллион 653 мең 500 гектар yerдің бүген юридик беркетелгән хуҗаһы юк. Бұл ерләр бүтән райондарда да күренеп яталар. Олар хөрелмәйләрдә, сәселмәйләрдә. Бұл ташландык ерләр. Бұл ерләр безнең республика yer фондының 47,3% yerен тәшкил итә. Шулай итеп, безнең республиканың yeре 2,2%, Рәсәй Федерациясының 50,1% һәм хуҗаһы ташландык ерләр 47,3%. Без бүген 21 буатта яшәйбез. Бүтән булган милексилек, шулай ук шәхсән милексилек юридик яктан беркетелергә тиеш. Буга милек хуҗаһы юридик яктан теркелгән документы булырга тиеш. Югыйсә һине документың булмаһа, квартираңа да куып салалар бит. Ә yerеңә кагадың булмаһа, тартып алалар. Бүтән дөнья документларга корылган. Олар бар икән, һин хуҗа. Әгәр олар юк икән, һич тә хуҗа түгел. Шулай итеп, без республикала ергә бөтенләй дә хуҗа түгел. Тимәк, 2017 елның 23 декабрена Башкортстан Республикаһы бүтә булган yerдің 14 миллион 294 мең 700 гектардың тик 263 мең 900 гектарына, ягъни бүтәһе 2,2% гына хуҗа булып кала. Республика бар кебек, ә yeре бөтенләй дә юк. Бүген залда күп кенә итәкчеләр, журналистлар, хатта юристлар ултыралар. Күп кенә делегатларның yer мәсьәләләре катмарлы икәне үз җилкәһендә татылды. Тимәк, шулай республиканың формаль признаклары бар. Республиканың башлыгы бар. Бүген ул вакытлысы ошо вазифасын башкара. Шулай ук хөкүмәт бар. Унлап министерство бар. Шулай ук бар ведомстволар. Хатта yer һәм мөлкәт министерствоһы бар. Парламентта бар. Онда һимез депутаттар ултыралар. Безнең хатта гимн да бар. Безнең конституциялар бар, ә yer юк. Менә шулай бездә төп халыкта башкорт халкын алдаштырып бүген әйтәләр. Ана бит бөтәһе бар. Тагы һәргә нәмә кирәк дип. Теге элек индеецларны баяла муйсак күрһәтеп алдаштырган күп. Ә yer турында беркемгә дә һөйләмәй. Чөнки берни аңламаган аңра халыкта алдау еңел. Мин уйлайым, бүген без бу аңралар хәленнән сыгырга тиешбез дип. Ничек инде ул? Башкорт дәүләтчелегенең бүтән ялтыравыклары бар. Ни өчен башкорт дәүләтчелегенең yeре юк? Ерһез бит ил һәм дәүләт булмай. Русча әйтәм, земля и земельная территория есть определяющий признак государственности. Менә шулай ямагат. Ә безнең Башкортстандың юридик яктан беркелгән yer бөтәһе 2,2% гына. Ягәр дә ошо кагызны күрһәтһәм, залда ултырганнар кагызны күрә. Бер бит кагыз формат 4нче форматтагы кагыз. Менә республиканың yeре ушында гына мөҗтә. Берәйһе күрәме? Беркем дә күрмәй. Менә шундай безнең yer мәсьәләһе бүген республикала. Безнең бүген дәүләтчелек фикция гына булып кара, әгәр дә юридик яктан калаһаң. Әгәр дә Башкортстан юридик яктан бүтә булган yerдің 50,1%-ын үзенә беркетһә, ысынлап та Башкортстан үзен үзаллы дәүләт итеп хис итә ала. Бүген безнең конституциялар шулай дип язылган бит. Ә ни өчен без ергә хуҗа түгел? Бұл турыда без бөтенләй уйларга тиеш. Беренчедән безнең башкорт халкы уйларга тиеш. Ни эшләп үзебезнең яшәгән yerдә без һаман да ирһез кала киләбез. Күп һөйләмәем, бер генә мисал. Әгәр бүген Башкортстанда берәй субъект белән беркетә бит икән Мәскәү, ул буны бит һич шикһез эшләячәк. Yerдің бит 51% бүген федераль собственностьта тора. 2,2% гына безнең республиканыкы. Әгәр Башкортстанның yeре 51% тәшкил итһә, һин безнең республиканы бер регионга беркетеп кара. Суд юлында йөреп, арып үләсәкһең. Вот нәмәле мәсьәлә.
Мына нигә бүген чиновниктар безгә мына ер турында ошо хандарды yetkермәйләр. Бұл хандар бар күктә, бер кем дә бұл турында һөйләмәй. Икенче зур проблема асабалык. Нисәмә йылышабыз, нисәмә кеше белән очрашабыз, нинди генә йылыштара булмайбыз, бүтән кешеләр шым гына асабалык турында һөйләй. Башкорт Рәсәй илендә асаба хукуклы бердән-бер халык булды һәм булып кала килә бирә. Бұл хукук Иван Грозныйдан кала килә, чөнки Октябрь революциясыннан һуң да Ленинның ер турындагы декреттан менән юкка чыгарылмады. Димәк, юридик яктан башкортлар асаба булып кала бирә. Чөнки Рәсәйнең конституцияһы, хәтта ер кодексы буны инкар итмәй. Нигә асабалык күзенә бергә куркырга кирәк? Мен уйлыйм, мына бүгенге съезддан һуң безнең башкорт галимнәре бу асабалыкка, значит, үзләренең игътибардан бүлерләр дип. Өченче мәсьәлә, ошо ук ергә кагыла. Бүген Башкортстанда пар ерләрен ошо асаба ерлек белән дә сагыштырып була. Тик монда хоралдар тагы да күбрәк. Күпме һуң пар ерләре бүген безнең республикала? Һәм улар кем кулында кала? Һәм кемнең кулында әле бүген бар? Минем тагы да беренче цифрда бар. 2017 елның 1 гыйнварында пар ерләре итеп бөтен халыкка 2 миллион 194 900 гектар ер, авыл хуҗалык ерләре бүленде. Безнең Башкортстан халкына. Шулар арасында нисәмә кеше пайщиктар башкорт халкы икәнен, башкорт кеше икәнен бер кем дә белмәй. Тагыла әйтеп китәм, 10 мең гектар ерде безнең КФХларга, фермерларга бүлеп бирделәр. Бүген күгендә бернинди статистик данлар табып булмай, шул фермерлар арасында нисә фермер безнең башкорт халкынан икән. Тагыла бер цифр әйтеп китәм. 9 мең гектар ерде бүлгәннәр ЛПХ дип әйтәбез, шәхсән ярдәмче хуҗалыкка. Тагыла бездә конкрет цифрлар юк. Шул шәхсән ярдәмче хуҗалыкларның арасында башкортлар нисә кеше икән? Күп цифрларга баш бутамаенча шуны гына әйткем килә. 1200 елларда безнең ерләр бөтен хәле асаба йөрү булган. Минем тагы бер конкрет цифр бар. 1790 елларда Башкортстанда ердің 30% башкортларның асаба хукугында булган. 17 елларның цифрлары бар. Һәр башкорттың кулында 17 елда революцияга тиклем, революция алдынан гына безнең перепис данныйлары бар. Һәр бер башкорттың кулында була шәхсән милектә 25-тән алып 40 десятина тиклем ер. Ошо ергә ул асаба хуҗа булып килгән. 25 десятина белән 40 десятина. Без беләбез, 1 десятина 1 гектардан сак кына күбрәк. Тагыла беренче ханга гына әйтеп китәргә, ханда әйтеп китем килә бүген. 14 миллион 294 мең 200 гектар Башкортстандагы ер фондының 6 миллион 36 мең 500 гектары Рәсәйгә беркелгән дип әйттем. Бұл 50,5%. Башкортстанда тагыла 5 миллион 720 мең 600 гектар ер урман фондында, ошо 14 миллион ичендәге. Шуның 5 миллион 623 мең 700 гектары Рәсәй Федерациясының милкенә беркелгән. Тугандар, карагыз әле моны. 5623 мең 700 гектар ер, урман ере безнең Рәсәй милкенә беркелгән. Бұл 98%. Безнең республиканың урманы вообще юк. Бүтән Рәсәй юк. Шуңа без бүген урманга да керә алмайбыз. Үз урмандарыбызда утын да әзерләй алмайбыз. Шуңа безнең урмандарда әллә кайдан килгән селеналар хуҗа булып йөри. Улар бездән яшермәенчә безнең урманды талай. Мәсьәләләр күп. Ер һәм урман турында күп һөйләргә була. Безнең вакыт әз. Мына минем кулда әле менә хатылып тора Инердәге Париж дигән китап бар. Бұл китапты беренче съездагы делегатларның талабы буенча без чыгардык. Бұл китапты әйтергә була, мин үземнең аксага яздырдым һәм бастырдым. Мына ошо китапта язылган, дур күләмле китапта художество тел белән язылган, ничек итеп менә без ошо адакы 500 елда үзебезнең илдә илһез, үзебезнең ердә ерһез калдык. Китапты сатып алырга бүген һезнең мөмкинчелегегез бар. Ул китап магазинында сатыла. Мин уйлайм, бүген залда булдырган делегаттар ошо китапты алып укып, аңлардар дип. Безнең бит төп мәсьәлә республикала ер мәсьәләһе тора. Ер булһа безнең республикала, безнең халыктың иле буласак. Әгәр дә безнең илебез була икән, безнең телебез буласак. Әгәр дә без ушуны аңласак, менә бүгенге съезд файдалы үтер дип уйлайм инде. Рәхмәт сезгә. Тагыла безнең секциялар, безнең ултырышы була. Онда безнең 2 сәгатькә тиклем якын вакыт бар. Менә бұл сыгышта бөтенләй әйтеп булмай. Кемнең теләге бар? Безнең ер мәсьәләһе һәм урман мәсьәләһе буенча безнең секцияга килегез. Шунда тагыла ентекләп һөйләшербез. Һорауларыгыз булса, һорауларга әзерләгез. Сезгә зур рәхмәт, уңышлар теләйм.
Хайырлы күн, хөрмәтле милләттәшләр, кадерле тугандар. Мин бүген ошо халкыбызның зур йыйынында катнашуыма үтәлә шатмын. Чөнки безнең алдыбызда торган бихисап проблемалар ил эсендә Рәсәй кимәлендә барган төрле халыктың язмышына авыр тәэсир иткән вакыйгалар бер туктаусыз булып безнең тормышыбызга аяусыз авыр ярахаттар рәвешендә сагылып безнең киләсәккә булган караштарыбызны, киләсәккә ышанычыбызны кәметкәндән кәметә бара. Ни өчен шулай килеп чыга һуң? Бөтәһе эш әлеге лә баягы сәясәткә барып төртелә. Без кызганычка каршы еш кына сәясәттән читтә калабыз. Үтә үзебезне пассив тотып, бер нәмәгә катнашмаенча, битараф булып, башкалар эшләр әле. Менә итәкчеләр бар. Әйдә, итәкчеләр, менә безнең депутаттар бар. Шулар эшләһен, шулар булсын сәясәт менән дип. Касандыр әйтелгән бер фикер бар. Әгәр дә һин граждан буларак, кеше буларак, шәхес буларак, һин кайда гына яшәһәң дә, авылдамы, район үзәгендәме, калаламы, башкаламы, һин сәясәт менән шөгыльләнмәһәң, сәясәт һинең менән мотлак шөгыльләнәсәк. Ни өчен сәясәткә шул тиклем игътибар бирергә кирәк? Менә бездә бер артлы һайлаулар үтеп тора. Ул авыл советтарыннан башлап, Рәсәйнең дәүләт думаһына тиклем һәм ил башлыгына, республика башлыгын һәм ил башлыгын һайлаулар. Ул бит сәясәт. Без кызганычка каршы ошо һайлауларда ла үзебезнең булган ихтиярыбызны ысынбарлыгында белдерә алмайбыз. Чөнки еш кына ошондай һайлаулар вакытында, менә әле генә булып үткән үзебезнең дәүләт йыелышы корылтайга булган һайлаулар вакытында ла бик күп законга хаймаган эшләр башкарылды. Һәм мин инде үзем дә бик күп һайлауларда катнашып, шул тиклем уятсыз рәвештә Рәсәй законнарының бозылуына игътибар итеп кенә түгел, уга үзем күреп, үз күзем менән күреп инанган шәхесмен. Шуны һайлаулардан башка бына алып карайык. Илдә законнар кабул ителә. Ул законнар сәяси вакыйгалар. Мәсәлән, туган телдәрне укытуны аяусыз чикләү. Рәсәйдә закон кабул ителде һәм башкорт теле дәүләт теле буларак та юкка сыгып бара. Ул укытылмай хәзер мәктәпләрдә. Башкорт теле предмет буларак бар мәктәпләрдә лә укытылмай. Әгәр дә ошо мәктәптә балалар әз генә укыса, уларның мөмкинлеге бөтенләй юкка сыга. Бұл біздің генә Башкортстанга гына кагылмай, бұл кызганычка каршы Рәсәйнең бөтә милли республикаларына кагыла. Без ошо сәясәткә үзебезнең каршы үзебезне әйтеп җиткерә алмайбыз. Үзебезнең ризаһызлыгыбызны ла белдереп бетмәйбез. Ошо бит сәясәт. Һәм без ошонда сәясәт менән риза булып яшәһәк, безнең ирегебез, безнең хукуктарыбыз, безнең мөмкинлекләребез, мәнфәгатьләребез һәр вакыт киселеп, кыркылып барасак. Тагыла шуны әйтернем. Менә авыл советыннан алып, башка үз идара һәм дәүләт власты органнарына ысын кимәлдә, югары кимәлле белгес булып та, үзен төрле оештыру эшләрендә күрһәтеп, халык абруен казанган шәхесләребездә төрле власть органнарына ялып ителмәй, күрһенсә, уларны күрмәмеш тә белмәмеш булып, читкә тибеп, уларга бер нинди дә вазифалы эшләр тәкъдим ителмәй, күрһенсә, үзебезнең башкортлардан булган шәхесләребез читләтелеп, дүйім алганда, үзебезнең тотыш башкорт халкының сәяси хукуктары юкка чыгарыла. Һәм тагыла бер нәмәгә игътибар итәм.
Безнең конституция буенча, ул Рәсәй конституциясында ла, үзебезнең Башкортстан конституциясында ла бик асык итеп, бик анык итеп беркетелгән кеше һәм граждан хукуклары бар. Безнең һәрбер гражданның бергә оешып, бергәләшеп, үзебезнең асыктан асык, үзебезнең үзебезләребезне, үзебезнең фикерләребезне белдереп, уны башкаларга иткерергә тулы хукугыбыз бар. Безнең шулай ук ошо фикерләребезне бергә йыелышып, төрле йыендар һәм публик саралар, ул йөрүштәр, пикеттар, митинглар узгару мөмкинлеге каралган. Әмма нинди генә ошондый публик сарага дагъва итмә, ул турала һин белдерү безнең үз идара һәм дәүләт органнарына мөрәҗәгать итеп карама, һәр вакыт махсус законлы рәвештә бүленгән майдандар һәр вакыт буш булмай. Унда янәһе кемдер, я балалар, я башка бер оешмалар, я булмаһа, бер дә булмаһа, авыр хуҗалык ярминкәләре үткәрелә. Бuna ошолай итеп, безнең ошо хукуктарыбыз бөтенләй белән юкка чыгарыла. Без шуга кызганычка каршы, бер каршы һүз әйтмәйбез, күмәкләп, тын калабыз, авызыбызны йомып яшәйбез. Шуның өчен без граждандар сәясәттән ситтә калырга тиеш түгелбез. Безнең милли үз аңыбызны үзебез күтәрмәһәк, кем күтәрер? Бuna ямагат оешмалары, улар әлбиттә сәяси оешмалар түгел. Сәяси оешмалар түгел, чөнки улар власть өчен көрәшә алмай закон буенча. Власть өчен партиялар гына көрәшә ала әлеге көндә. Әлеге закон шулай. Шулай да әгәр һин ямагатчы икәнһең, әгәр дә безнең ямагат оешмаларыбыз бар икән, без барыбер граждан буларак сәяси хукуктарыбызны югалтмаганбыз һәм ошо сәяси хукуктарыбыз өчен без көрәшкә һәр вакыт әзер булырга тиешбез. Менә ошо йыйыныбызны ла үткәрү өчен күпме басымдар яһала, күпме кәртәләр куела. Халыкка тыныч рәвештә, иркен рәвештә, азат рәвештә һүз һөйләшеп, кәңәшләшеп ултырырга ла урыннар бирелмәй. Әмма шуңа карамастан безнең актив яшьләребез үзләренең барса булган мөмкинлекләрен табып, законлы рәвештә үзләре тормышыбызны оештыруга күп көч салырдар. Һәрбер авылда, һәрбер районда, һәрбер урында оешмаларыбыз барлыкка килеп, оешканлык белән алдыбызда торган барса мәсьәләләрне дә хәл итәргә өлгәшергә тиешбез. Менә ошо минең теләкләрем. Рәхмәт, игътибар белән тыңлап утыруыгызга. Артабанғы сығышты Башқұртстандағы демографик хәл бойынша сығыш яһырға Башқұрт ямағат оешмаһының беренче рәисе урынбасары Руслан Салаватулы Габбасовка бирә. Хаумагыгыз, хөрмәтле милләттәштәр. Мое выступление будет о демографии в нашей республике Башкортостан, какая она есть на сегодняшний день. Ну и немножко не только об этом. В 2020 году пройдет очередная всероссийская перепись населения. Башкиры убывают по численности. Ни для кого не секрет, что наша нация реально убывает. По переписи населения 2002 года в России башкиры составляли 1 миллион 673 тысячи 389 человек. Но уже по переписи 2010 года башкир стало 1 миллион 584 тысячи 554 человека. Таким образом, башкиры уменьшились в численности на 88 тысяч 835 человек. Конечно, уменьшились не только башкиры. Например, татар стало на 243 тысячи человек меньше. Чувашей уменьшилось на 201 тысячу. Но не все народы потеряли в численности. Например, чеченцы прибавили с 1 миллиона 360 тысяч до 1 миллиона 431 тысячи человек. То есть на 71 тысячу человек их увеличилось. Аварцы, народ такой в Дагестане, прибавили между двумя переписями на 97 тысяч человек.
И так прибавили практически все кавказские народы. При приросте населения у чеченцев и у убыли у башкир к 2020 году чеченцы должны нас обогнать по численности и выйти вперед. Прироста башкир нет ни в одном регионе исторического Башкортостана. Так, например, в Свердловской области башкир стало меньше на 37 тысяч человек. Стало меньше с 37 тысяч до 31 тысячи человек. В Курганской области с 15 тысяч человек до 12 тысяч. В Оренбургской области с 52 тысяч до 46. И в самой республике Башкортостан башкир стало меньше с 1 миллиона 221 тысячи до 1 миллиона 172 тысяч человек. Что же происходит? Почему башкиры теряют в численности? Обычно здесь играет несколько факторов, вытекающих одни из других. Это и тяжелое экономическое положение региона, безработица, отсутствие стабильности и уверенности в завтрашнем дне. Отсюда вытекает пьянство, суициды, разводы, нежелание молодых людей заводить семьи, страх за будущее, нежелание в семьях иметь более 1-2 детей. И один из самых главных, по нашему мнению, факторов уменьшения численности башкир – это ассимиляция. По статистике в Башкортостане каждый третий брак смешанный. Естественно, это не одни башкиры. Даже надо отметить, что башкиры в республике меньше всего вступают в браки с представителями других наций. Но все же смешанных браков много. И ладно, если бы дети от смешанных браков вырастали с четким осознанием своей принадлежности к башкирскому народу. Желали бы быть башкирами. Сейчас уже четко видны ассимиляционные процессы. И один из первых показателей его – это язык. Русский язык прочно вытеснил башкирский язык на уровень кухонного языка. Вроде бы Республика Башкортостан. Вроде бы по Конституции РБ башкирский язык государственный. Но нигде в делопроизводстве он не применяется. В юридической сфере его нету. Нигде не услышишь выступления чиновника на башкирском языке. Депутаты в Госсобрании Курултай свои выступления также не ведут на башкирском языке. А если выступишь, то ненароком объявят шовинистом. То есть башкирскому языку отведен чисто декоративный уровень. Мы уже не говорим о том, что повсеместно сокращается школа с обучением на башкирском языке. Дошло до того, что в башкирском Заурале, в населенных пунктах, где преобладающее население башкиры, дети на улице разговаривают на русском языке. Взрослое поколение с удивлением и горечью вспоминает, что еще 30 лет назад на улицах Акьяра, Аскарова и Сянгулова дети, идя со школы, разговаривали только на родном языке. Сейчас этого практически нет. И так вырастает поколение, которое понимает башкирский язык, но не разговаривает. Соответственно, когда создается такая семья, то дети в такой семье, не слыша башкирского языка, даже не будут понимать башкирский язык, так как родители вроде бы башкиры, но разговаривают только на русском. И все. Через 2 поколения башкирский язык еще сильнее потеряет своих носителей в численности. Я объясняю простым языком, чтобы все поняли катастрофические последствия, которые нас всех ждут. Уже сейчас в городах республики бегают дети с раскосыми глазами, к которым при обращении на башкирском языке отвечает тебе: «Я не понимаю на башкирском». Яркий показатель того, что сами башкиры отказываются от своего языка, это то, что в 2018 году всего 15% родителей школьников выбрали в качестве родного языка башкирский язык. А как мы знаем, башкир в республике составляет почти 30%. Итак, что же нам делать? Как нам остановить убыль и вновь начать прирастать? Как остановить ассимиляцию башкирского народа? В первую очередь, в каждом башкире должно быть сильное национальное самосознание. Каждый башкир должен понимать, что только он ответственен за будущее своего народа. Никто не придет со стороны, ни татары, ни русские, ни чуваши, и не начнет решать проблему башкирского народа. В последние месяцы уходящего года можно уверенно сказать, что произошел подъем национального самосознания. Башкирский народ начал объединяться. За последние 8 лет даже не застоя, а стремительного отката назад во всех сферах жизни, наконец-то поняв, что приходится рассчитывать только на самих себя, население начало самоорганизовываться. Осознание себя башкиром по национальности необходимо закрепить. Я предлагаю вновь вернуть в паспорт графу «национальность». Необходимо обратиться к депутатам Госсобрания Курултай, чтобы они поддержали данное предложение и вышли к Госдуме с такой законодательной инициативой. Прошу это внести в резолюцию. Борьба с алкоголем и отрезвление народа должно сказываться на его развитии. Пьяный башкир, слабый башкир. Это все четко должны для себя уяснить. Пьющим народом легко управлять. Ему легко навязать чужое мнение. Ему не интересно не то, чтобы проблемы своего народа. Ему не интересна проблема своей семьи. И многие даже и семьи не заводят. Когда народ пьет, он не хозяин своей земли. Страдающий алкоголизмом человек не может нормально содержать свою семью.
не может нормально работать. Либо пропивает зарплату, либо уходит в запой и тем самым лишается работы. Осознание собственной никчемности и ненужности в этой жизни приводит к тому, что люди накладывают на себя руки. Республика Башкортостан лидирует в Российской Федерации по числу суицидов. И увеличивающееся их число пугает. Я призываю наше духовенство подключиться к борьбе с этими недугами в башкирском народе. Не просто читать нотации о вреде алкоголя и грехе суицида, а реально подойти к этой проблеме. Я предлагаю духовенству обсудить такой способ воздействия на тех, кто торгует алкоголем, как легальным, так и нелегальным. Не ходить в их дома и не читать аяты, не совершать обряды. Когда их дома будут обходить как чумные, может быть, тогда они призадумаются. Может быть, тогда они перестанут убивать свой собственный народ. Следующее, что касается тех, кто покончил жизнь самоубийством. Как вы все знаете, это один из самых больших грехов. Раньше в домах таких людей не проводили обряды. Мало того, их вообще было запрещено хоронить на общих кладбищах таких людей. Может быть, в условиях такой катастрофы, когда наш народ буквально на глазах исчезает, стоит возродить эти традиции. Тогда тот, кто захочет наложить на себя руки, 100 раз подумает, стоит ли это делать. Я прошу духовенства нашей республики подумать над этим. Возможно, стоит это принять. Непьющий башкир не будет свободное время проводить в барах и кабаках, не будет лезть в долги, чтобы занять на чекушку. Непьющий башкир начнет искать возможность зарабатывать, начнет больше времени посвящать своей семье, появятся ростки самосознания, начнет думать о будущем своего народа. Именно поэтому мы объявили войну алкоголю. И мы рады, что Ради Хабиров также затронул эту тему. Надеемся, что борьба с этим злом начнется реальная и повсеместная, а не для галочки. Башкирским парням надо брать жены башкирок. Башкирским девушкам выходить замуж за башкирских парней. В семье как минимум должно быть 4 ребенка. Только при таком количестве детей в семье идет уверенный рост нации. Если в семье 1 ребенок, это убыль для народа, так как он не покрывает даже численность за отца и мать. 2 детей в семье, численность остается на том же уровне. 1 ребенок за мать, 1 за отца. 3 ребенка – это небольшой плюс, но с учетом большой смертности и того, что другие семьи имеют 1-2 ребенка, это практически прироста нету. И только 4 ребенка в семье дают необходимый процент прироста для нации. Как один из радикальных методов воздействия на проблему убыли численности населения, это надо потребовать от властей на законодательном уровне запретить аборты. Во-первых, это грех. Во-вторых, запрет аборта поднимает численность населения. Что же делать, если все же полюбили представителей другой нации? Что же, любовь такая штука, что тут не поспоришь. Но и в этом случае нельзя забывать о своем предназначении для башкирского народа. Задача каждого башкира в смешанных семьях также вырастить как можно больше детей и воспитать их башкирами. Таким образом, вы ассимилируете в нашем народе свою вторую половину. Особенно это касается женщин. Именно матери проводят большую часть времени с ребенком. Они должны по мере развития ребенка впитать любовь к башкирскому народу, к его культуре, истории, языку. Ребенок должен расти с четким осознанием своей принадлежности к башкирской нации. И миссия родителей будет выполнена только тогда, когда их ребенок, повзрослев, создавая семью, выберет себе вторую половину из представителей башкирского народа. Хотелось бы поднять проблему тех башкир, которые живут на землях исторического Башкортостана и не только. Особенно это касается башкир бывших союзных республик СССР, таких областей Российской Федерации, как Саратовская, Самарская, Свердловская, Курганская и Пермского края. Без поддержки со стороны республики они просто ассимилируются в самом ближайшем будущем. В условиях нарастающей глобализации это максимум 20-30 лет. Прошу внести в резолюцию пункт, требовать от руководства Республики Башкортостан создать программу по переселению башкирского народа в республику. И заканчивая свое выступление, я хочу напомнить, что завтра исполняется 25 лет с момента принятия Конституции Республики Башкортостан. Это тот главный закон, которому должны подчиняться все, начиная от плотника, заканчивая президентом. К сожалению, за четверть столетия ее безжалостно кромсали и урезали в правах. Сегодняшняя Конституция имеет выхолощенным куцым остатком той Конституции Республики Башкортостан, что была принята в 1993 году. Одна из главных статей, которая была убрана, это статья 10. Земля, недра, природные богатства республики являются достоянием его многонационального народа. Вопросы владения, пользования, распоряжения землей, недрами, природными богатствами, другими ресурсами регулируются законодательством Республики Башкортостан. Убрав эту статью, сейчас Москва может напрямую распоряжаться природными богатствами нашей республики, не спрашивая у его многонационального народа. Я прошу внести в резолюцию требования для депутатов Госсобрания Курултай рассмотреть вопрос вновь внесения данной статьи в Конституцию Республики Башкортостан.
Также, обращаясь к нашей власти, хотелось бы, чтобы она при принятии важных вопросов, которые затрагивают интересы многонационального народа республики и непосредственно республикообразующего башкирского народа, пользовалась 3 статьей Конституции Республики Башкортостан. Высшим непосредственным выражением власти народа является референдум и свободные выборы. Так вот, уважаемая власть, если вы принимаете какие-либо судьбоносные решения, которые могут отразиться на судьбе всего народа, то проводите референдум. Спрашивайте мнение у народа, а не принимайте его решение кулуарно. По последним обсуждаемым темам в средствах массовой информации можно сделать вывод, что в ближайшем будущем планируются новые изменения в Конституции Российской Федерации. В принимаемую резолюцию хотелось бы внести также предложение обратиться к депутатам Госсобрания Курултай, депутатам Государственной Думы от Республики Башкортостан, чтобы они внесли такой законопроект, запретить вносить изменения в Конституцию Российской Федерации, ухудшающие положение граждан Российской Федерации. Потому что все изменения, уже произошедшие в Конституции Республики Башкортостан, в Конституции Российской Федерации, никак не улучшают положение граждан. Сегодня власть ведет себя так, как будто народ республики просто никто, и у него нет никаких прав. Больше всего возмущает, что никто никогда не спрашивает его мнения при принятии важных решений, будь то изменения в Конституции, изменение названия должности руководителя республики, принятие закона о языках, решение по Карнашпану, решение по Шахану Куштау и так далее. Сегодня существует огромная пропасть между народом и властью, и она расширяется. Именно поэтому народ в районах сам начал решать свои проблемы, не дожидаясь, когда же власть возьмет разрешение этих проблем. Сознательное гражданское общество, просвещенное, трезвое, духовно сильное, желающее быть настоящим хозяином своей земли, вот какой запрос сегодня в башкирской нации. Наша обязанность стать такими, и мы обязательно ими станем. Рахмет. Ассаламу алейкум рухлы башкорттар, хаумыгыз милләттәштәр. Бүгенге докладымның темаһы эшкуарлык. Эшкуарлык нидән башлана? Тел милләт мәсьәләләре эшкуарлыкка нисек бәйле? Ошо һорауларга докладымда аныклык индерергә тырышырмын. Был төшенсә турыдан-тура бәйле. Чөнки белеп торугызса, әлеге көндә дөнья илләре арасында ябай һугыштан тыш икътисади һәм мәгълүмати һугыштар да бара. Коралман һугышы һуңгы сиктә генә кулланыла. Һәр халыктың икътисади көсе булырга тиеш. Акса бүген коралларның бер төренә әйләнде. Кемдең аксаһы күп, шуның йырлайлар дип әйтергә лә мөмкин. Шуңа күрә эшкуарлык акса эшләү ысулы буларак безнең халык өчен мөһим бер тема. Башкортларның бүгенге хәленә килгәндә бер авыр усурда яшәйбез кебек. Күптәр, айрыса авылда яшәүчеләр, эш юк, акса юк, хөкүмәт ярдәм итмәй, Себергә китер кирәк дип яшәй. Элекке заманда безнең ата-бабаларыбызны Себергә һөргөнгә җибәргәннәр. Хәзер үзләре киренсә шул якка эш эзләп, я кредит түләр кирәк дип бик күп яшьләребез Себергә эшкә китәләр. Кемдер гаиләмен, кемдер яңгыз. Ысынлап та Себергә китүчеләр күп. Авылларда эш тә юк кебек. Шул сәбәпле күпме гаиләләр таркала, балалар етем кала. Әйе, ниндидер дөрестлек бар был һүзләрдә. Ләкин был бөтә дөрестлек түгел. Башкортстанда калып та уңышлы яшәүчеләр, матур дөнья көтүчеләр күп. Димәк, уйланырга урын бар. Эшсезлек мәсьәләсен кемдер хәл иткән икән, нишләп башка берәү буны эшли алмаска тиеш шуң? Әйтү рәхәт, эшләү кыен тигезме? Буга җавап бер. Бергәләшеп эшләгәндә күп авырлыкларны еңелрәк үтәргә мөмкин. Тик берләшүгә камасаулап торган бернисә насар күренеш турында әйтеп китәйек. Ул да булһа көнсөллек. Шуңа күрә милләттәшләр җәмәгать булып, бер команда булып, бер максат куеп тырышып яшәйек һәм эшләйек. Тырышлык тормыштың да, эшкуарлыктың да бер законы булып тора. Яхшы һәм бер уйдан эшләгән команда уңышка ирешә. Тагы шуны әйтергә кирәк. Эшкуарлыкты үстерү өчен, икътисади хәлебезне яхшырту өчен безгә үзебез өстендә эшләү мөһим. Нимә ул өстендә эшләү? Беренчедән, ул үзеңдән уңышлырак, тәҗрибәлерәк һәм байрак кешеләр белән аралашу. Төрле бизнес төрләрен өйрәнү һәм бизнес буенча белем алу. Китапларда, интернетта бүген яхшы ярдәмчы безгә. Тренингтар үтү мотлак. Мәгълүмат бик күп, тик алыгыз гына. Ярай, байып та китте икән ти, шуннан нимә эшләргә? Безгә үзебезнең өскә җаваплылык алып, милләт мәсьәләләрен хәл итәргә туры киләсәк. Чөнки дәүләттең дә, хөкүмәтнең дә, башка халыкларның да бездә эше юк.
Бөтен нәмәне үзебезгә эшләргә кирәк. Мәсәлән, башкорт балалар баксаһы, мәктәпләре итешмәй. Ана шундай нәмәләргә игътибар кирәк. Хәл итә мәсьәләләр күп. Киләсәк буында тәрбияле башларга кирәк. Күмәкләгән яу кайтырган дигән төпле мәгънәле башкорт мәкале бар. Без дә ошыга таянып, кем нинди ярдәм күрсәтә ала, бөтәһе лә был эшкә бердәм кушылһын. Безнең тәҗрибәле апай-агайларыбыз, аксакал агынәйләребез бар кәңәш һорарга. Шәхси низагтар, талашлар булһа, уларны ситкә куяк, чөнки дөйем халык мәсьәләләре күпкә мөһимрәк. Бердәмлектә көч. Тагын шуны уйлап карагыз. Безнең арала миллиардерлар булһа, бәлки халкыбызның хәле еңелрәк булыр ине. Дәүләт думаһында үзебезгә кирәк депутатларыбыз да булыр ине. Акча талап иткән вакытта уңайлырак булыр ине. Шуңа күрә эшкуарлыкты популярлаштыруга күп игътибар бүлү зарур. Кемгәлер ниндидер эш башлап китерергә ярдәм кирәкһә, ярдәм итер оешмалар һәм кешеләр бар. Һез бер үзегез түгел, һезнең өчен борсылып торучылар бар. Ярый, милләттәшләр, ошо урында үндең сыгышын тамамлайм. Берләшеп эшләйек, яшәйек башкортларым. Башкорт рухы һүнмән. Бер касанда һезнең йөрәкләрегездә тырышкан ташка кадак каккан дигән һамак. Кемгә кызык, эшкуарлык секциясында тулырак мәгълүмат биребез. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Һәммәгезгә уңышлар. Һеҙҙең алдығыҙҙа эшҡыуарҙар бүлеген етәкләгән Илнар Ғалин сығыш яһаны. Ҙур рәхмәт, Илнар, шундай матур сығыштарың өсөн. Хәҙер һүҙҙе биреп үткем килә инде. 90-сы йылдарҙан йәмәғәт эшендә актив эш алып барған, уның өсөн үҙенең язаһын да алған актив ағайҙарыбыҙҙың береһе, ул беҙгә ошо йәмәғәт эшендә лә башлағанда ҙур үҙенең өлөшөн индереп, ярҙам итеп йөрөгән ағайҙарыбыҙҙың береһе Фәнзил ағай Әхметшинға һүҙ бирәбеҙ. Рәхим ит, Фәнзил ағай. Ассаламу алейкум, хөрмәтле ҡәрҙәштәр. Әлхәмдулилlah, бына бөгөн беҙ һеҙгә ошо трибунанан ҡарап сығыш яһау мөмкинселеге бар. Әлхәмдулилlah, кем ишеткән бында ишетер, кем ишетмәгән интернет сәтләренә ҡарар. Һәм бер-берегеҙгә иншаллаһ һөйләрһегеҙ бәлки был беҙҙең сығыштарыбыҙҙы. Шуға күрә лә беҙ ҙур ҡыуаныс менән һеҙҙе өсөнсө йыйында сәләмләйбеҙ. Быға тиклем йыйындарҙы тик мин дә интернеттан ғына ҡарап ултыра торғайным, сөнки ҡатнашыу мөмкинселеге булмай торғайны. Рәсәй ҡанундарына ярашлы. Бына бөгөн, әлхәмдулилlah, бына миңә үҙемә эскелек тураһында сығыш яһарға мөмкинселек эләкте. Был тема минең өсөн сит түгел, сөнки заманында бөтә республика буйлап беҙ эскелеккә ҡаршы Муртаза Ғубайдулла улы Рахимов иғлан ителгән саҡта беҙ бөтә республиканы үтеп сыҡтык һәм күп кенә ерҙә булып үҙемә шул эскелеккә ҡаршы сығыш яһарға тура килгәйне. Әлбиттә, бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайында эшләгән саҡта беҙ егеттәр менән Айыҡ ауыл тигән программаны булдырҙык. Унда беҙ күп кенә ауылдарҙы ошо конкурста ҡатнашырға теләктәрен белдергәс, ошо конкурста ҡатнаштырҙык. Һәм ниндәйҙер кимәлдә эскелеккә ҡаршы ниндәйҙер эшләргә өлгөрҙөк. Әммә ҡыҙғанысҡа ҡаршы мин был ойошманан киткәс, үҙем әйтмешләй, ял терәк иткәндән һуң ҡыҙғанысҡа ҡаршы ошо эш республикала туҡталып ҡалған. Айыҡ ауыл конкурсы һүнгән. Шуға күрә бына хәҙер йәмәғәт эштәре менән шөғөлләнергә мөмкинселек булғас, мин тағы ла ошо проблемаға кире ҡайттым, сөнки беҙҙең ҡыҙғанысҡа ҡаршы хәлебеҙ көндән-көн мәһәктә айҙан-ай насарайып килә. Учалы районда йыйындан һуң беҙ эскелеккә ҡаршы һуғыш иғлан иттек. Ошо сығышымдан һуң интернет селтәрҙәре аша бик аҡыллы, йоморо башлы егеттәр был проблема түгел беҙҙең халыҡ өсөн тип тәнҡит һүҙҙәрен дә әйттеләр. Әммә шулай булһа ҡалай да яҡшы булыр ине. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы статистика киреһен һөйләй. Тик статистикала бөтә ысын барлыҡ күрһәтмәй. Сөнки күҙебеҙ күрә, ҡолаҡтарыбыҙ ишетә, йөрәктәребеҙҙе әле мүк ҡапламаған. Шуға күрә хәлдәр һис кенә лә яҡшырмаған. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы эскелек ҡоторғандан ҡотора. Айырыуса ҡатын-ҡыҙҙар һәм балалар араһында эскелек арта. Көн һайын интернет селтәрҙәре аша һуғыш ваҡытындағы кеүек мәғлүмәттәр килә. Мәҫәлән, уҙған аҙнала ғына бихисап эскелек менән бәйләнгән ваҡиғалар булып үтте. Күптәрегеҙ
был хәлдәрде ишеткәндер. Республикабызда искән әсәләр вайымһыҙлык арҡаһында бер 2 яшьлек һәм 2 яшьлек һәм 2-4 яшьлек ҡыҙыҡай янғында янып үлде. Был сабыйҙар әлбиттә әсәләрен ярҙамға саҡырғандыр. Әммә улар хәмер эсеп, күңел асыуҙы балаларынан өҫтөнөрәк ҡуйған. Һәм иң ҡыҙғаныслыһы, шул янған өйгә ингәс, балаларҙың теге ҡыҙыҡай бәләкәй генә баланы ҡосаҡлап ятҡаны тураһында ишетеү бик ҡыйын булды. Сөнки бәләкәй генә бала үҙенең ҡустыһын нисек тә булһа яҡларға тырышҡан. Ә беҙҙең өлкәндәр ошо балаларҙы яҡлайҙармы? Беҙ эскелеккә ҡаршы ниндәйҙер кимәлдә көрәш алып барабыҙмы? Тағы ла башҡа һыймаҫлыҡ хәл. Ул да булһа үҙебеҙҙең Башҡорт районында булған. Беҙҙең бер егетебеҙ әрменән ҡайтҡан. Әлбиттә, әрменән ҡайтҡан һәм ныҡ итеп эскәндәрҙер инде күрәһең. Икенсе көндө сәскәләр тотоп үҙенең ҡыҙын күрергә киткән. Әммә полиция хеҙмәткәрҙәре һөйләүе буйынса нисектер ишекте алыштырған, яңылыш ишеккә ингән һәм унда өлкән йәштәге инвалид ҡатынды көсләгән. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бөгөн мин төрмәлә булған саҡта ундай егеттәрҙе күп күрҙем. Был егеттәрҙең ундағы тормошо бик аяныслы. Был егеттең дә, әгәр дә полиция хеҙмәткәрҙәре һөйләгәне ысын барлык булһа, был егеттең дә яҙмышы бик аяныслы буласаҡ. Ошо эскелек арҡаһында күпме ҡыҙҙар көсләнде. Ошо эскелек арҡаһында бик күп кешеләр янып үлде. Хатта беҙҙең ауылда ла ундай кешеләр бар. Ошо ҡыҙҙарыбыҙ, яңы ғына шытып сыҡҡан ҡыҙҙарыбыҙ үҙҙәренең яҙмыштарын һындырҙылар. Ҡайһы берҙәре үҙҙәре сәбәпсе булды, ә ҡайһы берҙәрен әлбиттә көсләп уларҙың яҙмыштарын һындырҙылар. Шунда бер шиғырҙарымда яҙғайным. Шуны һеҙгә уҡып үткем килә, бәләкәй генә өҙөгөн. Клуб артында, аулаҡтарҙа ен һыуын эскән йәштәр көсһөҙ ҡыҙҙарҙы көсләне. Ҡылдылар ҡара эштәр. Ҡанлы күлдәр тулыр ине. Уларҙың йәштәренән гүйә аҡ ҡырау төшкән. Әсәләр сәстәренә. Ошо эскелек арҡаһында булған бөтә балаларҙы, бөтә бәләләрҙе һанап китһәң, бик күп ваҡыт үтер ине. Сөнки статистика мәғлүмәттәренә ҡараһаң, бөтә булған енәттәрҙең нигеҙендә эскелек ята. Мәҫәлән, көсләүҙәрҙең, талауҙарҙың һәм үлтереүҙәрҙең 80% эскелек арҡаһында барлыҡҡа килә. Рәсәйҙә йыл һайын 500 меңдән ашыу кеше алкоголдән вафат була. Был бөтә донъяла алкоголдән үлеүселәрҙең 20%. Бүгін Рәсәйдә 12 миллиондан ашыу, ә башҡа сығанаҡтар буйынса 20 миллиондан ашыу алкоголь менән ауырыусылар иҫәпләнә. 2017 йылда һәр бер кеше иҫәбенә 15 литр саф этил спирты тура килгән. Әгәр дә был күрһәткес 8 литрға итә икән, тимәк был халыҡ көрсөккә еткән. Ә беҙҙең илебеҙ был күрһәткес буйынса 2ләтә көрсөктә. Беҙҙең республика эскелек буйынса алдыңғылар пьедесталына етеп килә. Беҙ бөтә Рәсәй региондары араһында Башҡортостан 4-нсе урында. Иң айыҡ, әлбиттә, иң айыҡтар, әлбиттә, мусулман республикалары Чечен һәм Ингушетия. Яңыраҡ яңылыҡтарҙа ғорурланып республикала ҡаты спирт исемлектәрен һатыу артыуы тураһында бәйән ителде. Кварталдан кварталға был һандар арта килә. Иң ҡурҡынысы, әлбиттә, балаларҙың эскелеге. Булар беҙҙең киләсәгебеҙ, әйҙәгеҙ статистик мәғлүмәттәр аша киләсәгебеҙгә әҙерәк күҙ һалайыҡ. Һуңғы йылда балалар араһында эскелек 2,5 тапҡырға артҡан. Уларҙың 85% һыра алкоголизмы менән ауырый. Мәктәп уҡыусыларының 20% көн һайын, 40% ай һайын хәмер эсә. 17 йәшкә тиклем үҫмерҙәр 90% алкоголь менән таныш. 65% балалар тәүге рюмканы ата-әсә ҡулынан эсә. Киләсәгебеҙгә ҡул ҡаушарып, битараф булып ултырһаҡ, хәлдәребеҙ аяныслы. Тәфтиләүҙәр, Кирилловтар, Поленовтар эшләй алмағанды хәмер эшләйәсәк. Шуны аңлап та беҙ хәмергә ҡаршы һуғыш иғлан иттек. Быйыл ноябрҙә Учалы районында булған саҡта беҙ Башҡорт ойошмаһы исеменән хәмергә ҡаршы бөтә башҡорт ерҙәрендә
һугыш игълан иттек. Бүген без ниндәйдер кимәлдә уңыштарга һөйләерлек уңыштарыбыз да бар. Мәсәлән, Сибай калаһында безнең егетләр, актив егетләребезнең катнашлыгында 2 тонна спирт алынды. Һәм бик күп нөктәләр ябылды. Баймак районында, Учалы районында, Әбиялил районында, Белорет районында бигрәк тә эшләр әүдем бара. Әлхәмдүлилләһ, бына егетләр үзләренең теләктәре менән өйдән өйгә йөреп, һәрбер спирт исемлеге, самогон һәм башка нидер хатусларга ысын күңелдән аңлатма эшләре алып баралар. Уларга нисек тә булһа әлегә яхшылык менән аңлатырга тырышалар. Эскелек безнең халкыбызны үлтергәнен, улар хаткан Кытайда эшләгән спирттың түбәнге сифатлы спирт тиз арала безнең халыктарны кырганын. Ысынлап та кайда гына барһаң да, ошо эскелек турында һөйләһәң, безгә якын килеп, бына күрше авылда бу аднала кеше үлде, теге аднала кеше үлде дип һөйләүчеләр бихисап. Һәм әлелә бына эскелек менән шөгыльләнә башлаганды ишеткән кешеләр, күп кешеләр контакт аша һәм башка нидер аша, социаль сетьләр аша миңа сыгалар. Улым исә ничек ярдәм итәргә? 30 яшьтә, 35 яшьтә һәм башка бик күп хаттар килә. Кызганычка каршы, был мәсьәләгә узак елда битараф каранылар. Чөнки ысын мәгънәһендә республиканың хуҗаһы булманы. Республика турында кайгыртучы итәкчеләр булманы. Халкыбыз турында кайгыртучы итәкчеләр булманы. Әлбәттә, безнең әлеге вакытлыса республика хөкүмәтен итәкләүче, республикабызны итәкләүче Ради Фаритович эскелек турында 3 тапкыр сыгыш яһаны. Без беләбез, ул нык каты гына ошо эскелеккә каршы ниндәйдер эшләр алып барырга кирәклеге турында әйтте. Бу әлбәттә безнең бу эшебезне, без күтәргән проблемаларны ишеттеләр дип уйлыйбыз. Һәм ысынлап та минең өчен бер әгәр дә безнең район итәкчесе берничә елдан мин ошо районда эскелекте бетердем дип әйтә. Я иһә бер ничә елдан шулай ук зур сәхнәләрдән, зур сараларда безнең республика итәкчелеге без Башкортстанда эскелекте тулыһынча бетердек дип әйтә, без буга куаныр идек. Без ысын мәгънәһендә буга куаныр идек, чөнки безнең өчен мөһим түгел кем еңгәне, кем бу эскелеккә каршы һушканы. Безнең өчен мөһим ошо эскелектең беткәне. Шуңа күрә бөтәбез дә кем генә булмайык, полиция хезмәткәреме, район җитәкчеһеме, авыл советы җитәкчеһеме, хатын-кызлармы, агынәйләрме, бөтәбез дә берләшеп, без ошо дошманга каршы һугышырга тиешбез. Без мусулмандар айрылса ошо һугыштың алгы рәтләрендә торырга тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә буйырды, әгәр дә һез явызлыкты күрһәгез, кулыгыз менән төзәтегез. Әгәр дә кулыгыз менән төзәтелмәһәгез, телегез менән төзәтегез. Әгәр дә телегез менән төзәтә алмаһагыз, йөрәгегез менән булһа ла, бу явызлыкты кабул итмәгез. Әмма бу сезнең иманыгызның ниндәй түбән икәнен күрһәтәчәк. Шуңа күрә бөтә булган айык акылда булган кешеләргә мөрәҗәгать итәм. Ошо сәхнәнән әйдәгез бергәләшеп, ошо эскелеккә каршы һугыш башлайык. Без башлаган һугышта һез дә кушылыгыз. Без бергәләп ошо һугышта без бергәләп иңүче булайык. Бүген секция утырышында мин ошо һугыштың алымдарын өйрәтәчәкмен иншалла. Ошо һугыштың этаптарын өйрәнәчәкбез. Һәм Аллаһ Тәгаләнең ярдәме менән без мутлак бу һугышта иңәчәкбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракат. Хәзер һүзне безнең Башкортстан Республикаһындагы урмандарының хәле һәм язмышы турында һөйләп үтер өчен Данил Карагуловка бирәбез. Рәхмәт, Данил. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, ямагат. Аллаһ Тәгалә ризалыгы менән бүген без ошонда йыелганбыз. Әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Бүген кыскасы агас, урман, халкыбызның байлыгы турында миңа һүз бирделәр. Әлхәмдүлилләһ. Башкортстан Республиканың картасын караганда 38
ҡоро ере ағас менән ҡапланған. Тик ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бөгөн бөтөнләй ағас халыҡтыҡы түгел. Юғалтты тиһәң дә була ағасын. Башҡортостан ағасын буштай тигәндә әллә күпме предприятиеларға таратып бөттөләр. Урмандары үҙҙәренең яуаплылыҡтарына хужалыҡтар алһа ла, ошо көндәрҙә көлдөргөс осһоҙ хаҡҡа, береһе лә республика социаль үҫеш мәсьәләләренә хәл итеүгә өлөш индермәне. Хатта үҙҙәре тапап боҙған юлдарҙы рәтләргә лә аҡса һәм көс бүлмәне. Ағас эшкәрткән эшселәрҙең тормош-көнкүреш шарттарын яҡшыртманылар. Уны кем ҡайҙа һатҡанын һәм кемгә күпмегә алғанын асыҡлап кире үҙ халҡыбыҙға ҡайтарыу беҙҙең бурыста. Башҡорт урманы хәҙер инде халыҡтыҡы түгел, халыҡ аны үҙе ҡуллана алмай. Ҡасандыр 2008 йылда һатып алған предприятиеларҙан беҙ кире 300 тапҡырға арттырып һатып алып үҙебеҙ өй һалырға мәжбүрбеҙ. Ул нисек инде? 2008 йылдарда, 2005 йылдарда ҙур предприятиелар ситтән килгән 50 һумдан күбен һатып алалар да ағастың. Хәҙерге көндә мына беҙгә халыҡҡа 1000 я булмаһа 2000-ға һаталар. Без шуларҙы һатып алырға мәжбүрбеҙ. Нимәгә тигәндә, беҙгә нимәгәлер инде хөкүмәт тип әйтәйек микән, или шунда эштәгән кешеләр микән, алар беҙгә ағасты бүлеп бирергә ныҡ ҡамасаулайҙар инде. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Ә ситтән килгән кешеләргә алар нимәгәлер һаталар инде. Үҙ халыҡына бер нәмә лә бирмәйҙәр. Ошо предприятиеларҙың береһен ҡарағанда Селена ул ҡасан нисек килеп сыға? Селена Урман сәнғәт компанияһы яуаплылығы сикләнгән йәмғиәт 114 000 гектар ағасты күртәмгә аукционһыҙ ала. Менә әгәр дә һеҙ аукционға участвовать итәм тип йөрөй башлаһағыҙ, һеҙҙе может даже индермәҫтәр ҙә анда ул аукционға. Ә быларға аукционды даже үткәрмәй. Буштай ғына бирелә инде. Ағас аукционһыҙ алалар да, ул мәлдә Башҡортостан хөкүмәт бойороғо буйынса 2008 йылда 1 ноябрендә ул саҡта премьер-министр Сарбаев 1361 һанлы бойороҡҡа ҡул ҡуя Селенаға. Йылына 403 000 күп ағасты эшкәртергә һәм ошо ағастың барыһы ғына 198 000 генә ылыҫлы ағас булырға тейеште. Әммә әлеге ваҡытта был компания ылыҫлы ағасты ғына һата. Эшкәртмәй. Ул эшкәртергә тейеш. Әммә ул һата ғына. Уҫаҡ күк япраҡлы ағастар, ҡайын уҫаҡ күк япраҡлы ағастар делянкаларҙа ултырып ҡалалар, я булмаһа ятып ҡалалар, шунда серәйҙәр. Аларҙы бер лә арттарынан таҙартып йөрөмәй. Инвестиция проект буйынса был ағастарҙы сығартып тәрән эшкәртелергә тейеш ине. Тәрән эшкәртһә, һәр бер ауылға техникаларын яңы индерергә тейешне ул. Кешегә эш булыр ине. Яңы пилорамдар, я булмаһа вагонка, йышылған таҡталар производить итергә оборудование ултыртырға тейеш булған ул. Инвестиция индереп инде. Ул мәлдә ауылдарҙа эш тә булыр ине. Һәм дә кешеләргә уңайлыраҡ булыр ине яңы нәмәләр менән эш итергә. Ҡыуаныслыраҡ булыр ине. Был ҡыҙғанысҡа ҡаршы булмай. Бындай темп менән әгәр ҙә алар ылыҫлы ғына ағасты һатһалар, беҙҙең киләсәктәге быуынға өй төҙөрҙөк тә, эш эштәрҙек тә ағас ҡалмаясаҡ. Халыҡтың байлығын көнкүреш ерҙәренән тартып алып бөтөп баралар инде. Ошоларға беҙ бергә йәмәғәт менән ҡаршы торорға тейешбеҙ. Беҙҙең талаптарыбыҙ боҙған тәбиғәтте кире яңыртып бирһендәр, боҙған юлдарҙы эштәһендәр, компенсация халыҡҡа түләһендәр. Борон-борондан ошо ерҙә минең ата-бабаларымды ағастан көнкүреш кәрәк-яраҡ етештергән. Ә бөгөн үҙебеҙҙең халыҡта юҡ микән шундай кешеләр? Әлбиттә бар. Мин үҙем эшҡыуар булып, был нәмәләрҙе бик һәйбәт беләм. Миңә үҙемдең райондаштарымдан материал алып һатыуы еңелерәк тә, күңеллерәк тә булыр ине. Әлбиттә, тик беҙгә киреһенсә килеп сыға. Мин ситтән, Пермьдән, Кировтан, шуяҡтарҙан материал алырға тура килә. Нимәгә тигәндә, беҙгә эшкәртерҙек ағас бирмәйҙәр, тип әйтһәк тә була инде.
Шуңа без ситтән алып монда һатабыз. Һәм дә үзебезнең менә агасты яктарга ситтән материал һатып алып, вагонка, шпунт дигән нәмәләрне кайтарабыз. Андагы халыкка һатабыз. Агасты районнарга. Ул менә башка кыймматлык нәмә. Уйлап караң бер яктан. Без аны үзебез эшкәртергә тиешбез һәм дә ситкә һатырга тиешбез. Татарстандан без көрәк хаптары һатып алабыз, череноктар һатып алабыз, нагилдер һатып алабыз. Аны без үзебез авылларда эшкәртә алабыз һәм дә шулай ук Татарстанга һәм дә икенче сит яктарга сыгарып һата алабыз. Тик киренсә бездә килеп сыга. Шулай ямагат. Безгә үзебезнең урмандарыбызны кире кайтарырга һәм үзебезгә эшкәртергә кирәк. Үз урмандарыбызга үзебез хуҗа булырга тиешбез, ямагат. Рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле милләттәшләр, хәзер бүгенге йыйындың карарын укып ишеттерер өчен монда сакырып үткем килә безнең Вәли Әхмәт агай, Бәдретдинов. Рәхмәт итегез, Вәли Әхмәт агай. Хөрмәтле тугандар, Башкорт оешмаһының рәисе Фаил Алсыновтың һәм ошы телмәр буенча бик күп сыгыш яһаучыларның фикер алышуларын, бында яңгыраган күп ханлы тәкъдимнәрне исәпкә алып һәм көн тәртибенә куелган барлык мәсьәләләргә игътибар ителеп, ошы зур йыйыныбызның башкорт халкының 300 резолюциясының проекты әзерләнде. Мин һезгә ошы проектты укып ишеттерергә теләйем. 21 буат башында башкорт халкы алдында уның киләсәгенә хәвеф янаган үтә катмарлы икътисади, иҗтимагый, сәяси һәм рухи проблемалар барлыкка килде. Уларны ентекле тикшерү һәм хәл итү юлларын барлау, якын киләсәктә кичекмәстән үтәлергә тиешле дөйем сараларны билдәләү, халкыбызның милли үз аңын, икътисади һәм сәяси әүдемлеген үстерү, булар милләтебез авангардының көн үҙәк бурысы ул. Һуңгы йылдарда Рәсәй сәясәтендә федерализм принциптарын һанга һукмау, милли республикаларның хокуктарын һәм мәнфәгатьләрен исәпкә алмау өстөнлөк ала. Туган телләрне, милли традицияларны инкар итүсе канундар кабул итү, айрым милләттәрдән яһалма бердәм Рәсәйле сәяси милләтен төзү кебек сәяси саралар гамәлгә ашырыла. Халкыбыз бүген үтә аянычлы хәлдә, үз җирендә ерһез, урмандары булып та агассыз, таудары, елга-күлдәре күп булып та улардан мәхрүм, казылма байлыктары булып та үтә фәкыйр. Ул инде үз илендә үзе хуҗа ала түгел. Башкортстанның табигый байлыктары халык фикерен инкар итеп, комһыз олигарх төркемнәренә бирелә. Таланган төбәктәр экологик казага дусар ителә. Үсеп килүче яшь буын үз теленнән язып бара. Мәктәптә фәннәрне башкорт телендә өйрәтү юкка сыкты. Башкорт телен укыту үтә сикләнгән хәлдә калды. Авылдарыбыздагы эшсезлек, яшьләрне күпләп ситкә китүе, үз язмышына битарафлык, искелек һәм әхлакый тыйнаксызлык күренешләре, булар барыһы ла киләсәк өчен ифрат хәвефле. Кала һәм районнарда коррупциялы бюрократик система хөкем һөрә. Урындагы етәкчелек халык мәнфәгатьләрен бар дип тә белмәй, күз буяу, югары түрәләргә ярамһаклану, алдашу киң таралган. Итәкчелек халыкты оештыру, үз идаралык органнарын булдыру менән бөтенләйгә шөгыльләнмәй. Халык араһындагы абруйлы шәхесләр властьтан ситләтелә, уларга карата төрлечә басым яһау, репрессия алымдары кулланыла. Башкортстан Республикаһының элекке башлыгы Рөстәм Хәмитов Башкортстан хөкүмәтенә ошы кире күренешләргә күз йомып, юнһиз итәкчеләрне курсалап, республика икътисадының бөлгөнлеккә төшүенә юл куйды.
профессиональ кимәле югары оештыру һәләтле башкорт шәхестәре идара итү органнарына ялып ителмәне. Башкорт милләтен ситкә тибүсе кадрдар сәясәте ни ошолай дәвам иткән хәлдә халкыбыз бага һич риза булмаячак. Без башкорт халкының 3-нче съезында катнашучылар ошо йыйында күтәрелгән мәсьәләләр буенча тыңланган чыгыштарды, фикер алышуларны, тәкъдимнәрне исәпкә алып, түбәндәгеләрне белдерәбез. Беренче, федераль власть органнарыннан федерализм принципларын, гражданнарның һәм Россия халыкларының конституцион хукукларын мутлак үтәүдә талап итәргә. Икенче, Россия Федерациясының милли республикаларын башка өлкәләр белән берләштерү аша уның административ-территориаль бүленешен үзгәртеп кору, дәүләтчелек статусына ия булган Россия милләтләренең милли үз билдәләнешен юкка чыгарасаган билдәләп, милли республикалар ямагатчылыгын ошондай сәясәткә каршы торырга чакырабыз. Өченче, 21-нче буаттың 1-нче яртыһында халкыбыз алдында торган иң мөһим проблемаларны хәл итү максатында башкорт халкының 2019-2040 елларда үсеш стратегиясын билдәләүче төп документын әзерләү һәм гамәлгә ашыруды башкорт җәмәгатьчелегенең көн үзәк бурычы дип исәпләргә. Бұл документта мутлак рәвештә түбәндә ханап үтелгән юнәлештәр сагылыш табырга тиеш. Башкорт авылдарында эшкуарлыкты үстерүнең икътисади концепциясы. Башкорт телен хаклау һәм үстерү концепциясы. Башкортстан Республикаһы территориясындагы ер ресурсларын башкорт халкы мәнфәгатьләренә ярашлы куллану мәсьәләләре. Башкортстан урмандарын киләчәк буындар өчен хаклау, уларны республика мәнфәгатендә файдалану проблемалары. Башкортстанның табигать ресурсларын тау һәм җир асты байлыктарының олигарх структуралар тарафынан талануына юл куймау, сәнәгать предприятиеләренең экология талаптарын мутлак үтәвен тәэмин итү мәсьәләләре. Башкорт халкының демографик үсешен билдәләүче саралар. Башкорт милләтенең физик һәм рухи һаулыгын ныгыту, аек тормыш юлына басу саралары. 4. Башкорт халкының киләчәге хәзерге яшьләр кулында. Һәр бер районда, һәр калала һәм авылда яшьләребезнең бергә оешуына, үз идаралык оешмалары булдырып, йыеннарда кәңәш корып, конституцион хукукларына таянып, урындагы проблемаларны үз алды хәл итә алуына өлгәшергә. Хөрмәтле милләттәшләр, әле укып үтелгән башкорт халкының 3-нче съезының резолюциясын кемдә кем риза өстәлмәләр менән кабул итәргә кулларны күтәрәбез. Каршылар бармы? Битарафтар. Зур рәхмәт, бер тавыш менән бүгенге резолюция кабул ителде. Ярай, хөрмәтле милләттәшләр, тугандар, зур рәхмәт. Ниндәй генә авырлыктар, ниндәй генә каршылыктар, ниндәй генә кәртәләр булуга карамастан 3-нче съезды үтүенә бик шатман, бик көчле чыгыштар булды. Безнең ер, урман мәсьәләләрен күтәреп, безнең егетләребез шундай көчле чыгыштар яны, чөнки бу проблемалар бик бүгенге көндә нык тора. Урмандарыбыз, ерләребез ситтәр кулында, шулай ук искелек буенча бит инде безнең бүгенге көндә зур мәсьәлә булып тора. Фәнзил агай үзе әйтеп китте бит инде, искелеккә каршы хугыш башланып, буга һәрбер башкорт әгәр үзенең киләсәген уйлай икән, кайгырта икән, битараф түгел икән, үзенең киләсәгенә үз өлешен индерергә тиеш. Бу искелекте без кырга тиешбез. Шул сакта безнең әле демография хәле буенча сыгыштар булды бит инде. Безнең демографик яктан без бик тиерлек менән аска тәгәрәйбез. Ошо искелекте бетерһәк, безнең халкыбызда артыр, кәләш алмай йөргән егетләребез кәләш алыр, гаиләләр таркалмас, егетләребез ситкә, эшкә китмәс, уйланыр. Шуңа гомумән астан өскә килтереп безнең халкыбызның язмышын үзгәртергә тиешбез. Шул ук эшкуарлар үстерергә тиешбез. Халкыбыз бай булырга тиеш.
Бүгінгісе киренсе түгіл, ситтен киген келмеше халық бүтін қайда барһаң да, нинде рынокқа барһаң да, алар бұл рыноктарда иштер алып баралар. Біздің халқыбыз шуларға ялланып ішлей. Бұл проблемалар көп. Ошо проблемаларды хәл итүү юлдарын эзләнек. Ошо қойған мақсаттарға Алла бирһа иреширге ятын. Киләһе йылдарда Алла бирһа тагында зорак кимәлдә ошонда йыйындар үткәреп, халкыбыздың хәлен яхшытырбыз дигән өметтәбез. Шуңа бергә булайык, бердәм булайык, битараф булмайык һәм Әхмәт Зәки Вәлиди безнең ата башкортыбыз әйткәнчә, төшенкелеккә бирелмәйек. Без барбыз, булганбыз, буласакбыз Алла бирһа.